без бөтенебез дә алкышлап алыйк, монда килеп, вакыт тапкан кешеләргә. Көз иде. Шыбыр-шыбыр ява торган вак яңгыр күзгә төртсәң күренмәс, караңгы төнгә тагы караңгылык куша. Авыр һавага тагы басынкылык бирә. Очы юк юешлек тәнне баса, албасты пәрие баскан кебек изә. Шыбыр, шыбыр ява, авыр һавага тагы басынкылык бирә. Барысы да караңгылыкка баш игән. Барысы да болыт астына баткан. Түбәндәге классларда да озын көйләр дә гармун көйләмиләр иде. Китап эшенә чумган иде. Шул басынкыдан рухын издермәс өчен ерактан бер тавыш килгән кебек булды.